Гомер Аллаһы Тәгаләнең бәндәгә биргән иң зур байлыгы. Кеше гомерләре вакыт аралыгы белән исәпләнә. Матур гамәлләр кылабызмы без, әллә яманмы? Вакыт галиҗәнәпләре туктап тормый. Саный да саный. Шуның өчен яшәү матурлыгы хакына күркәм тормыш белән гомер итү күпкә мәгънәлерәк түгелме? Әнә шул һәм зирәк фәлсәфә хакында ачыктан-ачык сөйләшер өчен без студиягә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Фән Вәли Әхмәтовны чакырдык. Хәерле кич, исәнмесез, Фән абый? Ничек килеп җиттегез? Аллаһка шөкер, әйбәт кенә җоллар такыр, матур гына килеп җиттек. Рәхим итеп без шушында урнашабыз да, үзебезнең шушы фәлсәфи бакчабызда тормыш еллары һәм юллары хакында ачыктан-ачык сөйләшик әле. Рәхим итегез. Фән абый, чынлап та инде менә сезнең җырлаган җырларыгыз арасында туган якка, әти-әнигә булган мәхәббәт сизелерлек итеп ярылып ята. Бу шул рәвешле сезнең әти-әнигә, туган якка мәхәббәтегез хакында сөйлиме? Үземне белә белгәннән бирле мин инде теге әнкәй белән үстем. Әткәй юк иде, ятим үстем инде. Әнкәй комбайнда эшләде. Мин шуның кырында бункерда үстем. Җәй көннәрендә ашарга алып барадыр инде, утырып йөридер инде. Трактор тартып йөри торган комбайннар, сталинист комбайннар инде. Mana шулар бик уелып калган. Әнкәй матурган итеп җырлап, шунда штурбал артында барадыр. Шул җырларын тыңлап бункерда барганда инде сеңдереп барганмындыр инде. Шулай кичкенә авылда иш ягыннан урман иде, бик матур. Кошлар сайрап тора иде, яз җитсә матур. Көзе дә матур, урманлы җир бигрәк матур бит инде. Менә шунда үстем инде мин. Фән абый, үзегез турында мәгълүмат белгәндә, мин дөрес һәм гадел булырга яратам дисез. Үзегезнең янында гел дөреслек кенә булдымы? Я булмаса, бәлки Фән абый дөреслекне эзләп йөри торгачтан гаделсезлек үзе дә юкка чыга торгандыр. Шиктеп әйтсәң дә, хәзерге заманда дөрестер инде ул. Күп күрергә туры килде инде, гаделсезлекне дә ансын күбрәк күрергә туры килде. Инде яхшы кешеләр дә янымда бик күп булдылар. Җырлаган җырыма гашык булучылар, бик олы яшьтәге мөхтәрәм кешеләр, бик матур сүзләр әйтә торганнар иде инде, бәялил торганнар иде. Шулай итеп, инде төрле сүзләр ишетелде инде, безнең артист халкын сөйләп торалар бит инде ул. Теге күз өстендә каш кебек бит инде, күренеп тора. Гел яхшылык кына күрергә тырышсаң бу дөньяда, барыбер дә җиңелрәктер яшәү. Җиңел инде, аны шулай итеп яшәсәң, яшәргә дә рәхәт, шулай яшәргә дә кирәк. Тискәре гына уйлап яшәсәң бит инде тиз картаясың. Ширләрдә тиз электрик алган кешене, һәм инде ул инде җиңелә, рух кеше кирәк дөньяда яшәгәндә. Авырлыкларга баш бирмәскә кирәк. Минем әнкәй бик көчле рухлы кеше иде, теге ятимдә үстем дидем бит инде. Ул инде бирешмәде. 82 яшькә хәтле яшәде ул. Аңа инде мин бик зур рәхмәтлемен. Ул бик күп тапкыр сүзләр, афоризмнар дип бит инде әйтеп калдырды. Шуның сүзләрен бик күп кулланам инде мин дөньяда. Шулай да кайсы күңелдә бигрәк якын? Улым ди бер вакыт әйтә инде, бар җирең бик ерак әле, яшьсең әле, гомерең дә озын булыр. Юлда очраган һәрбер эткә таш ыргытып барма, максатыңа барып җитәлмәссең диде. Үзенең кулыннан берни дә эш килми, җырлый белми, я бүтән дөнья көтәргә рәте юк. Шулар инде ниндидер тәнкыйть әйтсәләр, шуңа бик иш бушып китә инде. Кешеләрдә булган нинди сыйфатлар сезне шаккаттыра? Матур итеп, аппак чәчле булып картайган олы кешеләр мине шаккаттыралар. Моннан 1000 ел элек күренекле Кытай философы дәүләтне һәм милләтне көчле итәр өчен 3 нәрсә кирәк. Берсе аның ныклы гаилә, икенчесе акыллы ил башчысы һәм өченчесе булып инде тырыш халык дигән. Сез халык белән бик тыгыз аралашасыз, концертларыгыз да күп була. Халык нинди ул хәзер? Элекке белән чагыштырганда аерма зур инде. Элек моңлы җырларга бигрәк өстенлек бирәләр иде инде. Хәзер инде тамашачы үзгәрде. Сикереп җырлый торган, теге бер көнлек җырларны җырлый торган җырчыларга күбрәк халык йөри. Кешенең бар нәрсәсе дә гүзәл булырга тиеш. Кигән киеме дә, йөзе дә,
күңеле дә, хәтта башындагы уйлары да диләр. Кешеләрдә булган нинди сыйфатлар сезне шаккаттыра? Моны үз йөзен югалтмыйча матур итеп, аппак чәчле булып картайган олы кешеләр мине шаккаттыра. Алар инде үзләрен шул хәтле тәрбияле итеп тоталар. Нинди генә компанияда булсалар да, моны андыйлар сокландыра инде. Шулар күп буласы дигән вакытлар күп инде минем. Сез көчле рухлы шәхес, лидер дип әйтсәк тә була. Үзегез тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Дөрес, тәнкыйть үзең беләсең бит инде, бая әйткәнемчә. Синең уй белән туры килсә, аларның тәнкыйте матур итеп кабул итәм инде. Инде менә бар шундый моментлар, үзенең кулыннан берни дә эш килми, җырлый белмәй, бүтән дөнья көтәргә рәте юк. Шулар инде ниндидер тәнкыйть әйтсәләр, шуңа бик ич пошып китә инде. Тормыш көрәш диләр. Тормышта кем көчле, шул җиңә. Көрәштә дә шулай инде. Кем көчле, шул җиңә. Сезгә бу тормышта көрәшеп яшәргә туры килдеме? Булды инде, без Башкортстанда инде теге әйтәсе дә кабатласа да килми инде. Татар милләте икенче сорт булыбрак яшәлде бит инде. Менә шуны күреп, белеп, тоеп, ничә еллар үтте бит инде. Менә шуңа әзрәк иш әрни, күңел әрни инде. Бушка үткән гомер. Бушка үткән гомер менә иң дөресе шул. Әйләнеп карасаң, күпме гомер үтелгән, күпме эшләрне шул яшеңә карата башкаруда эшләрең башкарылмай калган. Нәкъ энергиялы вакыт бит әле, энергиялы чак. Хәзер килеп аны эшләп булмый. Дөрес әйтәсез, энергия уже яшь вакытта күп түгел. Күбәйбергә кул селтисең инде. Тормыш җибен йомгагын сүккән чакларда төрле сынаулар үтәргә туры килдеме сезгә? Тормыш җибегезнең буталган чаклары, төеннәнгән чаклары булдымы? Бик күп булды инде ул. Тормышта ансыз гына бармыйдыр. Шуларны дөрес итеп шишеп, әкрен генә инде шушы көнгә килеп җителде. Хәзер инде ниндидер үткән гомергә, урысча әйткәндә, отчет бирергә вакыт җитеп килгән кебек инде. Менә без Башкортстан радио телевидениесенә мине якын җибәрмәделәр. Күпме җырланасы, халыкка ишеттерәсе килгән җырлар торып калды күңелдә. Сезнең үзегезнең шәхси тормышта кызыксындыра, алар турында да сөйләшеп барыгыз. Әмма мәсәлән, тормышны диңгез диюдә халык телендә бар инде. Тормыш диңгезен кичкән вакытта күтәренке, күңелле мизгелләр дә булмый калмагандыр. Беренче бала булып кайткач, аны күреп шатланулар, ансы инде дөрес. Һәр гаиләдә, һәр ата-анада була торган бәхеттер инде ул, сөенечтер. Инде икенчесен алып кайткач, өченчесен аларның балаларын күрү, менә үзенә күрә алар барсы да теге матур букет кебек бит инде. Букет бит инде ул төрле чәчкәдән булса матур була. Фәридә Кудашева әйтә торган иде, букет гөл роза чәчкәсеннән торса да матур булмый дип. Ялан чәчкәсе, кыр чәчкәсе, урман чәчкәләре кушып, шунда бер кураган ботагыда булалар инде, аны да кушсаң, шул хәтле матур төсмерләр биреп тора. Менә шулай булса гына букет. Тормышта шулай инде, букет кебек. Язмышыгыздан канәгатьмисез? Канәгатьмен, хәзер килеп инде барсында уйлап, канәгатьмен дип уйлыйм инде мин. Инде үзем уйлаган мәртәбәле исемнәр дә алдым инде мин, үзем теләгәнчә булды инде. Соңрак булса да инде, соң булса да оң булсын дип әйтим инде. Кеше саран яки юмарт була ул. Сез үзегезне нинди кешеләр рәтенә кертәсез? Мин уртача инде, бик саран да түгел, бик юмарт та түгел инде. Менә шулай. Ул теге кешесенә карап бит инде. Ул теге кайбер кешене Җомышак агачны кыртпаса диләр бит инде. Андый моментларда булып китә. Гел биреп кенә дә булмый бит. Гел сорап йөреп тә булмый. Менә шуны тәртип белән генә алып барсаң, әйбәт инде. Кешеләрдә нинди сыйфатны бер дә яратмыйсыз сез? Икейөзлек дип әйтер идем мин. Менә сүзендә тормаган, менә ул бигрәк тә безнең хәзерге вакыттагы җитәкчеләргә әйтәсе сүзләр инде бу. Ярар, эшләрбез дип чыгарып җибәрәләр, менә концерт белән инде сөйләшергә барасың. Район хуҗаларында бүтән кешеләр бит инде. Яңадан барсаң, сине танымый да. Менә шундыйлар күп. Җитәкче булгач, шул биеклеккә менеп җиткәч инде әйткән сүзендә торырга кирәк. Минем әткәй бик оста гармунчы. Кызыклы әйберләрне сез мөгаен үзегезнең күңел дәфтәрегезгә язып бара торгансыздыр әле. Sütün işi bitirer, suğun kaldırar, sabah köpek. Фән һәм тальян. Алар икесе бер сүз кебек. Берничек тә аерып алып булмый. Чөнки сәхнә артында тальян моңы ишетелсә, әлбәттә инде
Төбәтә кигән алпат гәүдәле, искиткеч матур тавышлы җырчы Фәнвәли Әхмәтов чыкканын көтәдә тора инде тамашачы. Алкышлый, чынлап та сезне яратып кабул итә. Үзегезнең Тальян моңына булган мәхәббәтегез каян килде? Минем әткәй бик оста гармунчы. Менә шул бәлки этәргеч булгандыр инде. Шуннан соң инде мин сәнгать кәкереп киттем. Җыр буенча гына бит инде. Бәхтигәсен Фәридә Кудашев бригадасында эшләдем 8 ел. Аннан Кәтүк баганайда йөрдем. Кеше көлдереп, юана йөрүләрен башкарып әле кызык шундай эпизодлар уйнап йөридек. Һәм инде көннәрнең бер көнне ниде концертны безнең программаның җитәкчесе Фатих Хайруллович Ихсанов дигән кеше мине клубта шул бер клубта инде Тальян әйни икерәтле гармон бик матур тавышлы. Шуны уйнап торам инде. Бу карап йөрде инде безнең режиссер инде бу шушы колын гармон тота белә ди, син ди Тальянга күчәле ди. Шунда инде мин Тальянга күчтем инде 85 елда. И шушыңа инде үземнең бөтен гомеремне багышладым инде. Рәхмәт безгә бәлки берәр җырыгызны да бүләк итәрсез. Бик рәхәтләнеп инде бу бәлки генә моң тартмасы инде ул 12 генә телле. Җөрәкнең күңелнең әллә кай җирләренә кирип чыга инде ул. Эремәдә Qaramada kunduz var Qarangı dip kilemi qalma Ay bulmasa yıldız var Qarangı dip kilemi qalma Ay bulmasa yıldız var. Моңлы тавышыгыз өстенә бик тә оста сатира юмор остасы да бит әле сез. Менә кеше белән аралашканда үзегез белән төрле чираклар була бит. Шунда кызыклы әйберләрне сез мөгаен үзегезнең күңел дәфтәрегезгә язып бара торгансыздыр әле. Шуларны бөтенсен бергә туплап, Фәнәбай, китап итеп чыгарырга теләгегез юкмы? Аны бик күпләр әйтә инде, ул шагыйрьләр, зур язучыларның да әйткәне бар. Нишләп ятасың бүгенгә хәтле берәр шундай китап чыгар дип. Уйлыйм да, ничектер тормышка ашмый тора бит әле. Менә бәлки берәр шытып чыгар ул. Бәлки берәр мәзәк тә сөйләп китерсез. Бер абзый сөйли, менә ди, эт алдым ди. Шул хәтле ди, акыллы эт булып чыкты ди. Менә сөткә ди суны кушып бирәм ди. Сөтен ичеп бетерә, суын калдыра, собака ди. Шундай гына әйтте, җайлы әйтте. Уйлап торасыңдар. Аны әллә каян да алмыйсың, шушы үзебезнең халык. Үзебезнең халык шуннан килеп чыга инде. Шундай нишкә тыйымлау белән үзебезнең халык бай инде безнең. Халкыбыз бай, бай, юморга да бай, мәкалгә дә бай, әйтемнәргә дә бик тапкыр әйтемнәр белән менә шулардан атып әкрен генә йөрибез инде. Җыр сүзләрендә халык җырларына шул халыктан алам бит инде мин. Сез үзегезне артист һәм җырчы дип саныйсыз? Соң инде хәзер 40 елдан соң санау мин ул уйлаума дигән әйбер бар инде. Булай дөрес юлда булганмындыр инде, теләгемә ирештем инде дип. Әле менә Мөфтәдин абый белән теплоходка барып кайттык. Быелгы теплоход бит инде Болгарга бару минем шушы 60 еллыкка багышланган, яшькә багышланган. Бару булды инде ул. Инде бездәге авыр инде аны күз алдына китергә дә, әйтергә дә дигәндәй Болгария теплоходына куллар булган, алар безгә кул булган үтеп киттеләр Волгада. Без кайтып барадыр, алар чыгып китеп барадыр Казаннан. Менә шунда Мөфтәдин Гыйларов мин инде бик зур сәхнәгә чыгаручы композитор. Минем беренче менә шул Сарман җырлары, әллә дуслар бар әле, әремисәрем тәм, аның бик күп җырларын җырладым инде. Шунда бер яңа җырын әйтте ул. Кешенең гомерендә 180 генә түгел, 360 градуска бара торган минутлар була кешенең ди. Менә шул турыда җыр, минутлар дигән инде. Яшәгәндә бу якты дөньяда һәр минутның кадерен белерлек. Узаттым да сине бер минуттан, сагыш алды мине гомерлек. Минутлар, гомер минутлап үтә. Бәхетсез нигел бәхетле, бәхетлене бер бәхетсез итәргә минут җитә ди. Ана шуны җырласым бар әле. Бер минут бит инде. Шул бөтен нине бирә куя. Әгәр дә хәтерем ялгышмаса, сез
Üç yurt, olay gana da tuguldur, belki yurt salgan iri-yigitlerinin birisi bitindeymi? Bu sizin mine balalarını başka çıgaruunun bir usulluğuna mı ya bulmasa ol sizni şınlap da siz jir kişisi, siz şınlap da indi mine şın iri-yigit buluğu sakında söyleyme? Ol indi başlaganda antege korka başlaysan indi antege көңіл қорқақ oluşlıydılar bitinde. Şundan daşı sala başladım da Ufada yaşaganda ayvetkene gelip çıktı. Şoranda indi özüm tilegençe motor etip yurt saldım indi. İhatağa tağı enkey tırı deyip yurt salgan edim. Aslında enkey bir de konalmadı indi. Gitip barda. Mine okunuşlu bolgan. Okunuşlu buldu. Kirip qaradı da ayvet eken kilir mineli degen bulup şulay. Özünün boş asqa gelgen indi. Bilgendir indi. Yugurip yürgen жерine? Yugurip yürgen жерden gitti de vardı ol. Болдақ бармаққа yor yürekке dilер. Өзіңіздің тұрмыш иптәшігізіне Светлана ханымны нинди сифатлары үшін сойлап алдыңыз? Ол енді мотор ғана қызы енді жүрген шақта бет енді мотор гәүдәлі, мотор етіп келедір енді ол. Шул яғы біле алдағандыр енді сырады біріншіне. Шuna тұрмыш күте башлаға шаңлашылды енді. Кіші сөздерінде күтәрі енді түзді енді. Мына ол артист халқын бек көп сөйледілер. Әйтіп өттім бет енді. Барысына түзді һәм енді ауыл жерінде бик тырыш, энергичный хатын деп әйтәмен. Бүтін үшін эшлей ул. Һәм хатынығызны мақтарға бақтығы жетеме? Бик жетмеш ул качагында мохтаж көбөгәрәк итеп үпкәләп тә куя. Күрмисең, нитмисең, вакытың юкмы дип тигеләй булай дип әйткәләп ала качагында үпкәләп инде. Шуннан инде әзрәк шуны сөйеп җибәрсәк инде аркасыннан маладисен шул җитәде инде. Шуннан йөреп йөритә. Һәм безнең бит инде татар халкында шундый әйтем бар инде. Әтигез кайтмыш өстәргә утырмау, менә шундый бик матур итеп тәрбияләгән бит инде безнең татар халкы балаларына да шундый тәрбияләп биргән. Сезнең гаиләдә ата хакы, ана хакы, бала хакы ничек куелган? Шул дәрәҗәдәрәк куелган дип әйтәсе килә инде. Менә әтигез кайтсын, аннан соң утырыбыз дип башына да шулай салмый торадыр инде ул. Менә мин кайчан кайтканны белмисең бит артистны кын. Менә инде сотовый телефоннар чыккан шалтыратышабыз да инде. Әле тиз генә кайтып итеп булмый, ашагыз, жуклагыз дип әйтәм инде мин. Әле мин ярты юлда или кайда дип шулай. Әлегәрәк инде бергәрәк яшәгәндә шулай инде. Туганнар кадәре аерылгач диләр. Тун кадәре йыртылгач диләр инде. Туганнарыгыз, дусларыгыз белән аралашырга вакыт таба аласызмы? Туганнар минем энекәшем берәү генә инде. Ул җырак кына тора. Телефоннан гына сөйләшәбез, качагында барып килешәбез. Булай матур гына яшибез аның белән, аңлашып. Дусларым инде теге чын дуслар инде ул бик күп булмый, бер ике генә була бит инде. Ана берсе инде инде Фәнир Галимов ул инде туган якка кайтырга да индәде кешелекле кеше инде. Аңа карап шакката торган вакытларым да бар. Шул хәтле зур йөрәкле булып була микән иде. Башкортстанда яшәүләр шушылай күңелле, матур гына дисез инде. Сезнең тормышыгызда бит инде булды 10 ел бик, ул бит инде әз вакыт түгел, Чаллыда да яшәп киттегез. Чаллыны ничек итеп искә аласыз? Андагы кешеләр кадерлеме сезне? Дусларыгыз калдымы, якыннарыгыз калдымы биредә? Чаллы бик матур тәэсирләр белән искә алам. Кеше гомере бер тутам диләр бит инде. Менә шул бер тутамда минем 10 ел гомерем Чаллыда үтте бит инде. Монда инде мин килгәч тә ничектер бәхеттер инде ул. Хасан Шин Садык һәм Халима апалар белән танышу бәхете диде. Күңелләре шул хәтле киң инде, шаккатмалы кешеләр бар. Һәрбер кешенең аның ниндидер күңеленә тагын якын мавыгулары була торгандыр инде. Егет кешеләрнең инде аның менә шу авчылык, балыкка бару һәм башка шөгыльләре була. Сезнең дә юкмы шундый берәр шөгыль күңелегезгә якын? Минем хатынның энеләре, ике туган энеләре, авыллары бер вакыт балыкка чакыралар, Уфада яшәгәндә әле. Балык тутарга теге инде, ни белән инде, бредин белән тутарга диләр инде. Әйтәм, баянны да алыйммы дим, ул вакытта әле уйламый дим. Бәйнигә кирәк ул диләр. Мен әйтәм, җар буенда баян уйнап җырлап утырсам гына, мен әйтәм, мен суга кермим, мен балык ашамыйм. Балыкны мен әйтәм, гомумән җогай бер артыннан җөргән күк итеп күрәм мин бу эшне дим инде. Менә көлделәр дә киттеләр, яра алып кайтып ашатырбыз тотып дигәндә. Мен үзем аучыда, балыкчыда түгел. Андай дустым менә Чаллыда яшәй инде минем җырчы Алмаз Ишмарат. Ул инде шуның өчен белән инде ишенә кереп инде сөйләп аны алагаем олай бер кебек иттереп мин көлеп тыңлап торам инде. Кайсы язучы белән фикерләрегез туры килә дип саныйсыз? Бездә менә Әнгамат Набаев дигән бөек шагыйрь бар. Менә аның белән без бик дусыйк. Аның язган һәрбер шигыре шул хәтле менә тормышның ни әйтеп бирә ул ничәдер күп битендә. Шаккатмалы, теге калын романнарда укып торасы юк. Шул шигырьне укысаң бөтен әйберне беләсең инде.
Үләренә 2 сәгать калгач, газетның ак жеренә хәлсез көйне язып куйган. Шуны кассетасы чыгардылар улар инде. Шунда аның как афоризм итеп куйганнар инде. Не дип язды икән? Хуш булыгыз инде, якыннарым. Шагыйрь халкына да юл кирәк. Минем әйтеремне бер кем әйтә алмас. Шунысы гына бераз жал кирәк дигән. Менә шулай итеп кем әйтәләр. Аннан инде мин Мөхәммәд Мәхди белән бик якын дус яшәдек. Мөхәммәд абыйның инде теге соңгы көннәрендә аларга кирип өйләренә Лилия апа иптәше бит инде Омар Башировның кызы җылы-җылы безне кабул итте инде. Аннан инде күз яшьләрен күрсәтмәскә тырышып инде моң безнең бер стенага, үй стенасына сеңеп калсын әлем кычкырып бер җырлар итальян уйлап дигәч килдем инде шулай дип җырлап. Аны теләген, соңгы теләген тормышка ашырдым һәм Орчы тәҗрибәдән китабым бүләк итте, автограф белән. Инде аннан соң инде ул озак тормады. Иң соңгы автографлы китабым инде Мөхәммәд Мәхди. Фән абый, сез һаман юлда. Ул юл җыр юлы. Ул юл моң юлы. Ул юлның чыкырые юк. Ул юлда сикәлтәләр дә чырый. Менә шулай итеп тормыш еллары һәм юллары дәвам итә. Ничек кенә булмасын, кеше бу дөньяда үз изен калдырырга тиеш. Сез искитмәле, матур һәм мәгънәле тормыш юлы үткәнсез. Сез шушы Чаллы шәһәрендә яшәп киттегез. Үзегезнең тамашачыларыгыз, яраткан кешеләрегез бар. Чаллылылар сезне көтеп тора. Рәхим итеп аларга үзегезнең фикерләрегезне, тәкъдимнәрегезне җиткерегез. Милләтне җыр моң яшәтә дип аны инде мин генә әйтмим, зур акыл ияләре дә әйтә, мин кушылучы гына. Агачның тамыры кебек бит ул халык җырлары. Менә тамыр булмаса агач әз генә җилистә дә ага бит. Менә шушы халык җырлары безнең милләтебезне, безнең бөтен булмышыбызны тотып тора, сугарып тора, җирдән дым алып тора шушы тамырлар. Шул тамырлар кебек халык җырлары. Кадерле хезмәтегезнең нәтиҗәсен күреп сөенеп яшәсәгез иде. Фән абый, сезгә дә тормышыгызда һәм иҗатыгызда зордан-зур уңышлар телим. Амин, Бәхетле шулай булыгыз, гаиләгез имин булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле Рәхмәт. телевизор караучылар, шуның белән безнең еллар тапшыруы ахырына якынлашты. Бүген безнең студиядә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Фән Вәли Әхмәтов булды. Хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр